ничек форумда тоттыларын беләчәкбез. Әйдә киттек. Өзім бек қаты ішлейм форма алдында. Өзім форманы тұтыр үшін. Әмәкемді ташлағаш, кенет тазара башладым. Бір 10 килоға тазарғанмындыр. Абонемент алдым бассейнға. Шунда жери башладым. Атнаға шол бір 2-3 мәртебе енді. Бассейнда 1 километрін тоқтаусыз іздем. Тренажеркаға барсам енді 5,5 метр тоқтаусыз. Қамырдан біраз тұқтыларға туры келе. Чөнки қамыр ашасаң тез тазарасың әлі тәмәк тартмағанға. Шуңа күрә үзем бик яратам эш пешмәк, бик яратам белеш, бик яратам гыбадия, бик яратам пилмәнме, хәзер менә диета дигән нәрсә бар. Азрак кулланырга туры килә. Иртән бутерброд ашыйм да, көне буе иписил ашыйм бөтен ризыкны. Җәен бүләсәп бит. Театрда гына түгел, менә бу үзәктә мен бүләсәп тәҗрибә тырышам. Таза кешене уйнарга була, ничек тә. Битендә мамыклар тыгып, буларда анда төрле гримнар ясарга була. Менә мин укыган идем интернетта әле күптән түгел генә, сез бию пәри ялгышмасам, шул спектакльгә репетициялар ясаган вакытта 6-7 килограммга ябыккансыз дип. Бу дөресме? Дөрес. Анда чөнки анда биюләр бик күп, хәрәкәт бик күп. Спектакльдә бию пәри дип атала бит инде. Шуңа күрә анда әлбәттә мин анда 2 ай эчендә 5-6 кило төшердем. Узган гасырның ахырларында, шул 95-нче елларда эшли башлаганда мин бик ябык идем. 181 буем идем, 67 кило идем мин. Һәм тазарасым килә иде. Хәзер башы киресенчә ябыгы процессында мин. Әлбәттә артист өчен формада булу, формасын тоту бик мөһим нәрсә, чөнки сәхнәгә чыккач, сәхнә булайда беренче килоны өсти, шулай экранда өсти. Ябык кешене уйнарга кирәк булса, әгәр син таза икәнсең, аны син үзеңне беренче юнып булмый, шуның өчен һәр чак үзеңне формада тотарга кирәк. Беренче килоны миңа ташларга кирәк икән, мин әлбәттә камыр ашлар ашамыйм, алда әйберләр ашамыйм. Шул дөрес тукланырга тырышам. Җиңел түгел инде. Ләкин кирәк булгач нишлисең, үзеңне кулга аласың, әлбәттә. Кирәк. Оннан уже консерватив телефонда миңа кич белән. Сез бүген планны үтәдегез, котлыйбыз дигән матур язучыларны шуңа сөенәм инде. Камыр ризык ашыйсы килсә, мин аның камырын өчен ашыйм инде. Башта мәсәлән, итле бәлеш икән, тамак куя икән инде, камырын ашамыйсың, әгәр дә тамак куя икән, төбен кисеп ашамасаң, күңел булмый инде. Организм тыңларга кирәк миңа калса, ул нәрсә тели, шуны эшләргә кирәк. Кайсы бер көнне бөтенләй бер нәрсә дә ашыйсы килми. Җыяу җиргә, күп җиргә, һәм дә инде софаны, кулатып суларга кирәк ашказарны. Ашыйсы килмәгәндә, мәсәлән, сөтле ризыклар белән генә торганым бар. Твор, кефир, организм соракация, мәсәлән, рәхәтләнеп 1-2 көн шулай гына итә. Кинога барып күренгәч, миңа әйттеләр, 10 килога ябык диделәр. 2 ай иде, мин 10 килоны ташлый алмадым, 8 килога ябыктым. Театр буфетына килгәндә сез гадәттә монда тукланасызмы? Һәм Тукланабыз, монда бик тәмле пешерәләр, монда бик әйбәт пешерәләр, монда калориясе әз пешерәләр, беләләр артистларның байлык кыздырган балдай бер ашамаганнарын. нәрсәләр яратып аласыз? Яратып алам мин монда. Шуннан соң курица, ананас белән эшләнгән тавык бик тәмле.